Исәнмесез, Яңа Гасыр телеканалында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров эшли. Чыгарылышның төп темалары. Татарстан үсеше өчен фидакар хезмәт итүчеләргә. Бүген Казан Кремлендә республика рәисе дәүләт бүләкләре тапшырды. Сезне чын күңелдән Татарстан Республикасы көне белән котлыйм. Аңа кемнәр лаек булды? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Яшьләрне тәрбияләгәндә рухи кыйммәтләргә таяну ни дәрәҗәдә мөһим? Воспитание детей и молодежи на основе традиционных духовно-нравственных ценностей – это один из приоритетов развития мира. Яшьләр глобаль саммиты барышында яңгыраган тәкъдимнәрне Рүзәл Шарипов тыңлады. Татарның шәһәр киеме, рус хатын кызының туй күлмәге, башкортларның бәйрәм костюмы. Ул чакта да халкыбыз үзенең милли киемен яратып тектергән, кигән. Казанда Идел буе халыкларының милли киемнәрен тәкъдим иттеләр. Күргәзмәдә Алия Сабирова да булып кайтты. Аларның һәр кайсы тырышлыгы һәм сәләте белән хөрмәт казанган. Бүген республика көне алдыннан Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бүләкләнүчеләр исемлегендә кемне алып карасаң да исеме һәм хезмәте белән билгеле шәхесләр. Монда габгади укытучы, тегүче, машина җыючыларда, бөтен дөньяга һәм Россиядә танылган предприятие җитәкчеләре дә бар иде. Татнефть быел Татарстанда нефть табылуның 80 еллыгын билгеләп үтә. Казан дары заводы оешканга 235 ел. Позис 125 еллык юбилейын каршылый. Татарстан рәисе һәммәсенә рәхмәтен җиткерде. Тантанадан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Республика көненә Казан Кремле бәйрәмчә бизәлгән, монда Россия һәм Татарстанның дәүләт әләмнәре эленгән. Шундый мөхиттә Татарстан өчен фидакар хезмәт итүчеләрне монда чакырып хөрмәтләделәр. Бүген оркестрда алар өчен генә уйный. Казан Кремленең туп сараена чакырылучылар республиканың төрле өлкәләрендә күп еллар хезмәт куя. Дәүләт бүләкләрен Рөстәм Миңнеханов кулыннан алалар. Татарстан рәисе аларга рәхмәт белдерде һәм бәйрәм белән котлады. Кадерле дуслар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче дәүләт бәйрәме Татарстан Республикасы көне белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, уңышлар. Бик шат сезне күрергә. Вы все заслужили признание своим трудом и талантом. В том числе, благодаря вашему вкладу в развитие республики и страны, сегодня Татарстан является одним из высокоразвитых опорных регионов Российской Федерации. Занимает лидирующую позицию по многим ключевым показателям. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, республиканың казанышларында федераль үзәкнең ярдәме зур. Бүгенге вазгыять ил халкын берләштерде ди ул. Махсус хәрби операциядә катнашучы татарстанлыларның батырлыгын ассызыклады. Выбрав путь служения Отечеству и народу, наши ребята проявляют героизм, порой ценой собственной жизни. Так поступили старший лейтенант Данис Фаридович Волков и старший сержант Гумар Исламович Шакиров. Вечная слава и память нашим бойцам. Их имена навсегда останутся в наших сердцах. СВОда катнашучы хәрбиләрнең батырлыгын бәяләп, Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медален тапшырдылар. Аңа Алга батальоннан Виталий Антонов, Сергей Бондаренко, Артур Газизов, Александр Алексеев лаек. Тяжело, да, нелегко. Есть печальные моменты в истории батальона, но мы это все проходим и пройдем. И в том числе благодаря вашей поддержке. Эта поддержка ощущается на каждом уровне. Знаете, от незнакомого человека, от глав районов, от мэров городов, заканчивая правительством республики. Тантанада катнашучылар арасында республиканың сәнәгате үсешенә зур өлеш кертүче предприятие җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре күп иде. Татнефтехиминвест холдинг генераль директоры Рафинат Яруллинга почет орденын тапшырдылар. Я 52 года работаю в химической промышленности. Мин 52 ел химия сәнәгать өлкәсендә эшлим. Институтны тәмамлагач, Түбән Кама нефтехимда 25 ел эшләдем. Мин химияны бик яратам. Һәм аны яшьләр арасында популярлаштыру өчен кулымнан килгәннең барысын да эшләргә тырышам. Чтобы молодежь наша учила химию, физику, математику. Шашин исемендәге Татнефть гамәми акционер җәмгыяте генераль директоры Маганов Наил Өлфәт улы.
Татнефть генераль директоры Наиль Маганов Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медаленә лайык. Россия вертолетлары җәмгыяте җитәкчесе Николай Колесов та шул бүләкне алды. Республикадагы иң мәртәбәле бүләкләрнең берсе Дуслык орденын Рөстәм Миңнеханов Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминовка тапшырды. Илшат Әминов аңа республика журналистикасына керткән өлеше, күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен лайык. Аның җитәкчелегендә ТНВ каналы Россия төбәкләрендәге иң зур милли медиа холдингларның берсенә әйләнде. Әлбәттә инде безнең телевидение күмәгеш. Анда режиссер да, оператор да, водитель да, осветитель да, һәрберсе үз йөрәген куеп эшли, и без картинканы күрәбез, безне тамашачылар күрә, йөзләгән кеше уңайыннан. Шуңа күрә инде бу минем орден, ул менә бөтен зур коллективның ордены инде. Бөтен минем коллегаларыма, бөтен менә бергә эшләгән кешеләргә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Дуслык орденын алучылар арасында Сибур җәмгыятенең идарә рәисе Михаил Карисалов, Казан дару заводы генераль директоры Александр Лившиц бар. Яшел Үзәннең Сюрго заводы коллективын хезмәттәге уңышлары өчен аерым билгеләп үттеләр. Алар Россия президентының мактау билгесенә лайык булган. Всех поздравляю с нашим прекрасным праздником, днем нашей любимой родной республики Татарстан. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Россия президентының рәхмәт хатын алды. Бүген Галиәскәр Камал театрыннан Фәнис Җиһаншыга Татарстанның халык артисты исемен тапшырдылар. Укытучы һәм устоз елында Биектау районы Шәпше авылыннан татар теле укытучысы Сөмбел Вәлиуллинага Татарстанның ат казанган укытучысы исеме бирелде. Республикабыз мәктәпләрендә белем алучы төрле милләт балаларының телен, мәдәниятен, тарихын саклау һәм киләчәк буыннарга тапшыру безнең уртак бурычыбыз. Күп милләтле Татарстаныбыз һәр вакыт дуслык үрнәге булды. Яршы авылының КамАЗ заводыннан 43 ел предприятиедә хезмәт куючы Мөдәррис Хәлиев ат казанган машина төзүче исемен алды. Без инде һәр 400-дән артык модельләр чыгара башладык. Бүгенге көндә КамАЗ бер сменага 200 машина җиткерә. Радания Гәрәфиева халык һөнәрчелеген үстерүгә керткән өлеше өчен бүләкләнде. Бик рәхмәтлемен шушы яшемә җитеп, шушындый бүләккә лаек булганыма. Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка бик зур рәхмәт әйтәм. Бүген дәүләт бүләкләренә 53 кеше һәм бер коллектив лаек. Бу тантананың истәлеге Туп сараенда республика рәисе белән шушы күмәк фото калачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов муниципаль берәмлекләр арасында узган республика конкурсына йомгак ясап, алдынгы авыл җирлеге башлыкларына яңа автомобиль ачкычлары тапшырды. 100 машина, 97 Lada Niva һәм 3 автобус авыл шәһәрләргә юл тота. Конкурска 200 гариза кабул ителгән була. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, республика халкының яшәү дәрәҗәсе муниципаль берәмлек җитәкчеләренең хезмәт дәрәҗәсенә бәйле. Әлеге тантана республика көне уңаеннан оештырылган. 2010 елдан бирле муниципалитетларга 3000 га якын автомобиль тапшырганнар. Biz sizning xizmatingizda ko'ramiz. Biz sizga bek zo'r rahmatli. O'zingizni saqlag'ingiz, esen sog' bo'ling'iz. Ishlarimiz o'ng'ay bo'lsin. Rahmat sizga. Kun сайын bizning bitinde объезд. Сакур, менің территорияға келгенде енді Сакур күн сайын біздің почти 100-200 километр есі бар. Күн сайын. Шуңа күрә инде менә шундый нивалар безгә бик кирәк инде. Шушындый яңа машинага ия булу инде ул безнең эшне җиңеләйтә дип әйтәм. Безнең үземнең минем авыл җирлегенә карый 4 авыл. Һәр көнне шушы 4 авылны әйләнеп үтәргә кирәк. Бик зур рәхмәт. Еллар булганга карамастан кышларын безгә төрле җиргә барырга туры килә. Чыгып китәргә вакытында кирәк. Шунарга күрә бу машиналар безнең өчен бик кулай. Бүген Казанда зур халыкара вакыйга уза. Дөньяның төрле илләреннән делегатлар яшьләрнең глобаль саммитына җыелды. 30 дәүләттән 140 кеше. Аларның барысы да я үзләре яшь, я яшьләр белән эшлиләр. Әлеге форум Ислам хезмәттәшлеге оешмасы белән берлектә уздырыла. Анда катнашырга дип Татарстанга Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров килде. Пленар утырышта Рөстәм Миңнеханов катнашты. Яшьләрнең тәҗрибә уртаклашуы хакында Рүзәл Шәрипов.
Казан ратушасында бүген нинди генә телдә сөйләшмиләр, нинди генә милли киемнәрне күрмисең. Монда җыелучыларның һәрберсе үз төбәгендә яшьләр белән эшли. Казандагы саммит тәҗрибә уртаклашу урынына әверелде. Камерун делегациясе яшьләрне эшмәкәрлеккә җәлеп итү кирәк ди. Depuis 2008 Без Камерунда яшьләрнең кечкенә оешмалар ачуын хуплыйбыз, әмма гадәттә үз эшен ачар өчен аларның акчасы җитмәй. Шуңа хакимият аларга отышлы шартларда кредит бирә. Шулай итеп, без егет-кызларны да кызыксындырабыз. Илебез икътисадына да үз өлешебезне кертәбез. Саммитта катнашучылар Ливия, Сенегал, Иран, Таҗикстаннан һәм башка дәүләтләрдән килгән. Яшьләр сәясәтенә Ливан белгечләренең үз карашы бар. Международная проблема в том, что все по телефону. Безне егет-кызларның телефонга бәйле булуы бурчый. Анда бит яшьләр психикасына начар йогынты ясый торган материаллар күреп була. Шуңа шушы юнәлештә күбрәк эшләргә тырышабыз. Мәсәлән, китап укуны популярлаштырабыз. Может быть, мешает или показывает детей, которые не надо показывать. Замана технологияләре алга китү белән яшьләрне тәрбияләүдә яңа авырлыклар барлыкка килүен Татарстан рәисе билгеләп үтте. Ул саммитның пленар утырышында катнашучыларга хәзер шушы мәсьәләне хәл итәргә кирәклеген әйтте. Вызовы в сети интернет каждый день становятся все более серьезными. Мы сталкиваемся с новыми для себя явлениями в виртуальном мире, которые затем становятся реальными проблемами, психическими расстройствами и угрозами безопасности личности. Все это требует от нас нового качества работы. Россия президентының Идел буе округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров безнең илдә яшьләрне әби-бабай, ата-анадан күчкән йолаларга, традицияләргә таянып тәрбиялиләр ди. Бу эштә иҗтимагый проектларда ярдәм итә. Алар аша балаларга кешелеклелек, лидерлык сыйфатлары сиңдерелә. В числе самых значимых проектов это ежегодный окружной конкурс «Успешная семья Приволжья». Иң әһәмиятле проектларның берсе Идел буеның иң яхшы гаиләсе конкурсы. Аны округта ел саен уздырабыз. Әлеге вакыйга нәсел чылбырларын барларга, балаларга гаилә кыйммәтләрен күрсәтергә ярдәм итә. Татарстанда бу өлкәдә алып барыла торган эш алга киткән. Я хочу поблагодарить руководство республики и лично главу Раисы Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миниханова за эту неустанную работу. Күптән түгел оешкан алдынгылар хәрәкәте барлык мөмкинлекләрне туплый. Илдә нәкъ менә шундый оешмалар кирәк диләр. Яшьләр хәзер дөньяда яшәүчеләрнең якынча 23% тәшкил итә. Яшьләрнең киләчәкләрен үзләре хәл итүе мөһим, ә без аларга юл сайларга ярдәм итәргә тиеш. Юкса, моңа башкалар алыначак. Бу бөтен җәмгыятебезгә зыян китерергә мөмкин. Әлеге тармакта Казан үзе дә яхшы эшли, форумнар оештырып, тәҗрибәсен башкаларга да күрсәтә. Бирдә яңгыраган барлык тәкъдимнәр резолюциягә кертеләчәк. Һәм инде аның нигезендә киләчәктә дөньяда яшьләр сәясәте ничек оештырылачагы билгеле булачак. Ә инде иртәгә саммитның соңгы көне һәм делегатлар республика көне уңайыннан уздырылган чараларда катнаша алачак. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Яшьләр саммитында катнашучы илләрнең рәсми вәкилләре белән бүген Рөстәм Миңнеханов аерымда очрашты. Әлеге халыкара мөһим чараны Казанда кабул итү безнең өчен зур дәрәҗә. Аеруча республика көне алдыннан ди Татарстан рәисе. Очрашуда сүз милләтара дуслык турында барды. Киләчәктә аерым мәктәпләр арасында элемтәләр урнаштыру буенча проект идеясын да тәкъдим иттеләр. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бүген мәгариф, фән һәм мәдәният мәсьәләләре буенча Бөтен дөнья ислам оешмасы генераль директоры Сәлим бин Мөхәммәд Әл-Маликны кабул итте. Минтимер Шәймиев кунакны Яңарыш Республика фондының эшчәнлеге белән таныштырды. Борынгы Болгарны Зияутрау шәһәрчеген яңарту, Болгар Ислам академиясын төзү, Казан Изгана иконасы соборын торгызу, адымнар полилингваль мәктәпләрен ачу турында сөйләде. Тарихи мәдәни мирасны саклау өлкәсендәге бу эшкә ислам оешмасы җитәкчесе югары бәя бирде. Ул Минтимер Шәймиевнең ислам дөньясында билгеле шәхес булуын әйтте. Чөнки Татарстанның дәүләт киңәшчесе Фейсал Карале исемендәге халыкара премияның Россиядә беренче лауреаты. Очрашуда мөселман илләре белән киләчәктә хезмәттәшлекне арттыру мәсьәләләре хакында фикер алыштылар. Татарстанда милли киемнәр җитештерә башларга мөмкиннәр. Бу эшне оештыру тәкъдимен Рөстәм Миңнеханов бүген Казан Идел буе халык мәдәнияте образлары дигән күргәзмәдә җиткерде. Экспозицияны Казан Кремлендә тәкъдим иттеләр. Татар, рус, чуаш, башкорт, мари, мордва, удмуртларның костюмнары белән Фәрит Мөхәммәтшин дә танышты. Монда 19-нчы гасырның 2нче яртысы һәм 20нче гасыр башына караган милли киемнәренең үрнәкләре урын алган. Костюмнарның күпчелек элементлары, музей экспонатлары һәм шәхси коллекцияләр
нигезендә кулданышленгән. Татарлар шәһәрдә ничек киенгән, башкортларның бәйрәм костюмы нинди, чуаш хатын-кызларының туй күлмәге нәрсә белән бизәлгән. Алия Сабирова күреп кайтты. 29 костюмных комплексов. Благодаря вашей поддержке нам удалось его создать. Казан Идел буе халыкларының милли киемнәре белән беренчеләрдән булып Рөстәм Миңнеханов таныша. Күргәзмәдә көндәлек тормышта бәйрәмнәргә туйга кигән 29 төрле костюм үрнәге тәкъдим ителә. Алар 19 гасырның икенче яртысы һәм 20 гасыр башына карый. Татарстан рәисе экспозициянең кызыклы булуын югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Алга таба милли киемнәрне җитештерүне бурыч итеп куйды. Мондый костюмнарны сатып алырга теләүчеләр өчен мөмкинлек булдыру мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Самые богатые костюмы всегда были на свадьбе. Проект 2 ел элек тормышка ашырыла башлый. 2021 елда Идел буенда яшәүче рус халкының костюмнарын тәкъдим иткәннәр иде. Быелның апрелендә туган тел көнендә зыялылар татар халкының да борынгы милли киемнәрен музейлардан барлап берләштерү кирәклеге турында Рөстәм Миңнехановка җиткерделәр. Бу тәкъдим аның тарафыннан хуплана һәм әлеге күргәзмә шуның нәтиҗәсе. Күргәзмәдә татар халкының 2 төрле милли киеме тәкъдим ителә. Монысы ир-атның һәм хатын-кызның шәһәр костюмнары. Алар күп катлы затлы тукымадан тегелгән, бизәкләре дә байрак. Алда исә менә булай киенгәннәр, хатын-кыз күлмәктән, үстендә ак аяк-кыш, бизәкләре татарның борынгы тамбур җые белән чигелгән. Ир-атның костюмында игътибарны аяк чолгау җәлеп итә. Бу каләшнең шундый бүләге. Монда төп бизәкләр тормыш агачы була. Костюмнарның күпчелек элементлары музей экспонатлары һәм шәхси коллекцияләр нигезендә кулданышланган. Белгечләр Татарстан халыкларының тупланып яшәгән урыннарындагы мәдәни мирасын өйрәнгән. Бу берничә еллык хезмәт. Кием арасы бар, заманалар үзгәрә. Бу 19 гасырның икенче яртысыннан алып, 20 гасырда булган киемнәрнең менә шушы күрсәтмәсе бик кызыксындыра. Ул чакта да халкыбыз үзенең милли киемен яратып тектергән, кигән, аралашкан һәм хөрмәт итәләр. Это нагрудное украшение называется шельгеме. Девушка его носила, потому что она была более беззащитной. Монда чуваш кызларының милли киемендәге үзенчәлектә күрсәтелгән. Ул үзенең чынлап торуы белән явыз рухлардан саклый дигән ышану бар. Кәләш үзе белән чигелгән зур яулык иртә торган була, биредә аны да күрергә мөмкин. Яшь кызның һәм кияүгә чыккан хатынның баш киемнәре аерыла, икенчеләренең муеннары каплана. Ә башкорт ир-егетләре камәр дигән билбауны бәйрәмнәргә яисә җыеннар вакытында гына кигән. Гадәттә ул нәсел башлыгында гына була икән. Мәгънәсе, аның семантикасы бар һәрбер кием элементларының комплексның. Аңа карап, кешенең яшен билгеләргә мөмкин, аның социаль чыгышын, аның шәһәр кешесеме, ул авыл кешесеме икәнен, нинди даирәдән икәнен әйтергә мөмкин. Милли киемнәр белән 1 октябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Соңра күргәзмәне Татарстан халыклар дуслыгы йортында урнаштырачаклар. Алия Сабирова, Александр Вальнов, Яңа Гасыр каналы. Моңарчы кадрлар резервында торган Тимур Кадыров халыклар дуслыгы йортының яңа директоры итеп билгеләнде. Ул үз эшендә нәрсәгә өстенлек бирәчәк? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия геройлары белән аралашты. Казан Экспо үзәгендә узган очрашуда Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Республика көне алдыннан Татарстанга 20 Россия герое килде. Әлеге делегацияның сәфәре Ватан геройлары вахтасы дигән проект буенча оештырылган. Ул яшьләргә патриотик тәрбия бирү максаты белән үткәрелә. Ил геройлары төрле төбәкләргә барып, мәктәпләрдә, уку йортларында, кадет корпусларында каһарманлык дәресләрен уздырачак, балалар белән аралашачак. Рады, что такой состав героев, сегодня находится здесь вместе с нами. Сегодня в том числе и воспользовались возможностью получить от вас информацию. Әлеге очрашу ул сездән файдалы мәгълүмат алу, уй фикерләрегез белән танышу мөмкинлеге. Алардан чыгып, без нәрсә эшли алабыз, шуны билгелибез. Труд и любовь к людям. Это есть, как говорится, залог успеха. Желаю всем здоровья и дальше поддержки. Ребенок, который сегодня на протяжении
протяжении дней пообщается с живым героем. Бала өчен герой белән аралашу бик истәлекле вакыйга. Бу очрашу турында әле озак искә алыр. Шикләнмим, ул үскәч минем дә шундый герой буласым килә дип күңеленә теркәп куячак. Подрастающее поколение будет основой для развития нашей страны и нашей республики. Хочу поинтересоваться, будет ли возможность создания. Мине бер сорау кызыксындыра. Киләчәктә СВО ветераннарын туплаучы оешма булдыру ихтималы бармы? Шушы юнәлештә махсуслашкан берлек төзү мөмкинлеге каралмыймы? Мы понимаем, ведь мы должны к этому быть готовы. Вот эти ребята, которые на фронте, они же вернутся. И мы должны не только заботиться вот сейчас. Это надолго, и это наш долг. Россия президентының Идел буе федераль округындағы толы вакалатлы вакиле Игорь Комаров һәм Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрид Мөхәммәтшин бүген Ватанны саклаучылар дәүләт фондының республикадагы филиалына бардылар. Ул химиклар мәдәният сарае бинасында 31 майда ачылган иде. Бирегә көн саен 20ләп кеше мөрәҗәгать итә. Беренче чиратта махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм ветераннар, шулай ук аларның гаилә әгъзалары. Һәр кешегә шәхси социаль координатор билгеләнгән. Аларга психологик һәм юридик ярдәм күрсәтелә. Игорь Комаровны фондның актив эшчәнлеге кызыксындыра. Ягъни белгечләр кешенең килеп мөрәҗәгать итүен көтеп тормыйча, үзләре ярдәм тәкъдим итсеннәр иде, диде ул. Рөстәм Миңнеханов континенталь хоккей лигасындагы ярыш сезоны алдыннан Акбарс хоккейчылары һәм клуб җитәкчелеге белән очрашты. Татарстан рәисе узган сезонда нәтиҗәле уен күрсәткән өчен командага рәхмәтен белдерде. Бәлки барысы да сез теләгәнчә килеп чыкмагандыр, тик без сезнең белән горурланабыз. Әлбәттә, ярышта һәркемнең җиңү яулыйсы килә, бары тик тырышлык нәтиҗәсендә генә уңышка ирешергә мөмкин, ди Рөстәм Миңнеханов. Уенчылар аңа рәхмәт әйтеп, Акбарс Казан дип язылган түбәтәй бүләк итте. Команда яңа сезонны 1 сентябрь көнне Мәскәүдә ЦСКА белән башлый. Мы гордимся нашей командой, мы гордимся вашей игрой. И, конечно же, Республика Татарстан и хоккейный клуб Акбарс – это одно и то же. Поэтому мы очень сильно болеем за вас, переживаем. Очень много людей. Наши фанаты не только в Татарстане, поэтому вместе с вами радуемся, вместе с вами расстраиваемся. Спорт есть спорт, но, как бы ни было, всегда надо быть на 2 миллиметра впереди. Казанда заманча татар мәдәнияте фестивале, Ярчаллыда чәчәк бәйрәме, Түбән Камада спорт чаралары. Республика көне уңаеннан Татарстанның һәр районында бәйрәм тантаналары узачак. Кайда ничек күңел ачып булачак? Без сезнең өчен бәйрәм афишасы әзерләдек. Бәйрәм чаралары Казанның һәр урамында диярлек гөрләячәк. Көндезге 12-дә Кабан күле яр буенда милли кием дип аталган фестиваль башлана. Бердә төрле халыкларның костюмнарын күрсәтәчәкләр. Тамашачыларны да милли киемнән килергә чакыралар. Республика көненең иң матур чараларының берсе Уйнагыз гармоннар фестивале Камал театры каршында 11-дә башлана. 2 сәгатьлек концерттан соң Татарстанның иң оста гармончылары бергә җыелып, шәһәр урамнарын әйләнәчәк. Аларга җырчы Илсия Бәдретдинова да кушылачак. Урам паркында исә яшьләрне көтәләр. Монда урам мәдәнияте фестивале була. Төрле ярыш һәм турнирлардан тыш автомобильләр күргәзмәсе, квестлар һәм остаханәләр узачак. Концерт та көтелә. Төштән соң халыкны Казан Кремлендә көтәләр. Монда беренче тапкыр Дәрт Фест дип аталган заманча татар мәдәнияте фестивале узачак. Мода күрсәтәчәкләр, ярминкә гөрләячәк, альтернатив музыка башкаручылар чыгыш ясаячак. Якыннары махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә Рөстәм Миңнеханов махсус бүләк әзерләгән. Алар өчен Татнефть аренада Олимпия чемпионы Евгений Плющенко командасы 2 сәгатьлек программа белән чыгыш ясаячак. Матур гадәт буенча Татарстан рәисе призына от чабышлары да узачак. Алар көндезге 2-дә ипподромда башлана. Классик музыка яратучылар кичке 8-нче яртыда игенчеләр сарае каршына килә ала. Монда республиканың симфония оркестры Агунда Кулаева һәм Алексей Татаринцев чыгыш ясаячак. Бәйрәм чаралары республиканың башка шәһәрләрендә дә гөрләячәк. Ярчаллыда традицион чәчәк бәйрәме була. Ипподромда от чабышлары, көрәш ярышлары көтелә. Кичен Яр буе паркы мәйданында Филис Кахиров, турецкий хора мод чыгыш ясаячак.
Түбән камалалар зумба, стретчинг буенча күнегүләрдә катнаша ала. Китап ярминкәсе узачак. Кичен шәһәр халкы катнашында спектакль карарга мөмкин. Әлмәттә бәйрәм чараларының күпчелеге яшьләр үзәге янында була. Район үзешчәннәре концерты, остаханәләр, ярминкә узачак. Казан егетләре төркеме чыгыш ясаячак. Казанда төп бәйрәм мәйданчыгы Казан гаилә үзәге булачак. Мондагы тамаша көндезге 12дә башланып, көн дәвамында барачак. Кичен монда Ришат Төхвәтуллин, Гүзәл Уразова, Джонни, Клава Кока чыгышлары көтелә. Биредә шулай ук Акбарс хоккей командасының яңа составын да тәкъдим итәчәкләр. Гадәттәгечә бәйрәм кичкуында салют белән тәмамлана. Бу вакытта Болгар радиосын кабылсагыз, аны карау тагын да күңелле булачак. Хезмәттәшләребез салют өчен махсус музыкаль бизәлеш әзерли. Казан гаилә үзәге янындагы концертны ТНВ һәм ТНВ Планета каналлары турыдан-туры эфирда күрсәтәчәк. Илгиз Шәкуров, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Әлегә менә шулар, хәзер рекламадан соң сезгә Рәдис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин исә саубуллашам, исән-имин булыйк. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Республика көнендә күпчелек районнарда яңгырлар көтелми, аязучан болытлы. Явым-төшемнәрсез, һава температурасы күтәрелә. Димәк, Татарстанда уңайлы һава торышы урнаша. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, бөгелмә баулы азнакайда киләсе төндә болытлы була. Температура 10 градуска кадәр җылы. Көндез явым-төшем көтелми. Һаваның температурасы 18 градуска кадәр җылыначак. Чаллы Түбән Кама Алабугада бәйрәм көнендә шулай ук аязучан болытлы. Явым-төшемсез булыр дип фаразлана. Төнлә температура 9, көндез 19 градус җылы. Шундый ук һава торышы киләсе тәүлектә Әгерҗе, Менделеевск, Актанышта да күзәтеләчәк. Яңгырлар көтелми. Төнлә температура +9, көндез +18 градус. Арша, Кукмара һәм Балташта яңгырлар яумаячак. Төнлә 8 градус җылы, көндез +18. Болгар Чүпрәле Буада бераз җылырак. Төнлә 10 градуска кадәр, көндез исә 20 градуска кадәр җылы була. Әлмәт, Чистай, Мамадышта аязучан болытлы. Яңгырлар булмаячак. Төнлә якынча 9-10, көндез 18-19 градус җылы. Башкалабыз Казанда шәһәр көнендә уңайлы һава торышы көтелә. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез була. Температура төнлә 9-11 градус җылы, көндез +19 градус тирәсе. Җил төньяктан көчәючән. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырак 753 мм. Дымлылык якынча 54%. Магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар иде. Көннәрегез уңышлы үтсен дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Яңа гасыр каналыннан аерылмагыз.